Ә хәзер практик биремнәргә күчик. Бирелгән тигезләмәләрнең кайсылары сызыкча тигезләмәләр булып тора? Җавапларыгызны тикшерегез. Дөрес җаваплар 1-нче, 2-нче, 6-нчы, 7-нче һәм 8-нче тигезләмәләр. Икенче бирем тигезләмәләрне чишегез. Җавапларыгызны тикшерегез. Өченче бирем тигезләмәне чишегез. Җавапларыгызны тикшерегез. Дүртенче бирем. Мәсьәләне тигезләмә төзеп чишегез. 2 агачтан 65,4 кг чия җыйдылар. Беренче агачтан икенче агачка караганда 12,6 кг күбрәк җыйдылар. Һәр агачтан ничә килограмм чия җыйганнар? Бу мәсьәләне чишү өчен тигезләмә төзик. Билгесез кечерәк санны x дип билгелик. Ул очракта икенче агачтан x килограмм чия, ә беренче агачтан 12,6 килограммга күбрәк җыйгач, x плюс 12,6 килограмм чия җыйганнар. Барлыгы 65,4 килограмм чия җыйгач, x плюс 12,6 плюс x тигез 65,4 тигезләмәсен табабыз. Тигезләмәне чишик. Димәк, икенче агачтан 26,4 килограмм чия җыйганнар, ә беренче агачтан x плюс 12,6 дип тамгаладык. Димәк, 26,4 кушабыз 12,6 тигез 49 килограмм чия җыйганнар. Бишенче бирем. Туры почмаклыкның периметры 7,8 см тигез, ә буе иңеннән 1,3 см зуррак. Туры почмаклыкның якларын табыгыз. Җавапларыгызны тикшерегез. Димәк, без иңен x см дип алабыз, ә буен x плюс 1,3 см дип алабыз. Периметр табу формуласынан файдаланып, тигезләмә төзибез. Тигезләмәне чишеп без иңе 1,13 см тигез, ә буе 1,13 плюс 1,13 тигез 2,16 см була. Дәрес өчен рәхмәт. Киләсе дәрескә кадәр сау булыгыз.